Анкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 9 апрель шәршәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trtdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот-Ис радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм иярчен аша Вот-Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Йосыф Алтынышев әзерләгән Ныгайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. БМО гомумсар катибы Антонио Гутерриш Газидәге вазгыятны гаепләде. Бу төбәкне үлем кыры дип атады һәм Израильне гуманитар ярдәм кертүгә киртә кую, шулай ук халыкара хукук кысасындагы җаваплылыкларын җиренә җиткермәүдән җаваплы тотты. Ул журналистларга ясаган белдерүендә 1 айдан артык Газигә азык-төлек, ягулы, дарулар һәм башка кирәкле ярдәмнәрнең берсенең дә кермәвен әйтте. Гутерриш Женева килешүләрен искә төшереп, Израильнең басып алучы көч буларак тыныч халыкны саклау бурычын үтәмәвен ассызыклады. Израильдәге тынлыкны бузу исемле төркемнең яңа хисабына караганда, Израиль гаскәрләре Газидә гүя буфер төбәк булдыру тырышлыгы кысаларында киң күләмле җимерүләр һәм җинаятьләрне чагылдырган аңлатмалар бирде. Хисап басып алуда катнашкан хәрбиләрнең Газидә киң мәйданнарның җимерелүе турындагы аңлатмаларыннан тора. Төркем бу җимерүләрнең Израильнең киләчәктә төбәкне контрольдә тотуына юл ачу максатын күздә тотуын белдерә. Ак йорт белдергәнчә, АКШ шәршәмбе көненнән башлап Кытай товарларына 104% күләмендә тамакханә салымы кертә. Ак йорт сүзчесе Каролин Леовит тарифларның төн уртасында гамәлгә керәчәген әйтеп, бу адымны раслады. Леовит әйтүенчә, АКШ илбашы Дональд Трамп Кытай килешү төзергә тиеш дип саный. Ул шулай ук Пекинның җавап кайтаруын хата дип гаепли. Трамп әгәр Кытай килешүгә кушылса, гаҗәеп йомшак мөнәсәбәт күрсәтәчәген әйтте, ләкин Америка халкы мәнфәгатьләрен яклаячагын да ассызыклады. Суданлы медицина хезмәткәрләре мәгълүматларына караганда, Судан башкаласы Хартумның игезәк шәһәре булган Омдурманда оператив ярдәм кешеләре тарафыннан оештырылган һөҗүмнәрдә 100дән артык кеше үтерелгән. Алар арасында хатын-кызлар һәм балалар да бар. Судан табиблар шелтәре белдергәнчә, үлемнәр, бәрелешләр күзәтелгән илдә кырыслык көч куллану дәвам иткән Омдурманның көньягындагы Ямайя төбәгендә узган атнада булган. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ рәсми белдергәнчә, Трап хакимияте Корнелл университетына бүлеп бирелгән 1 миллиард доллар һәм Нортвестерн университеты өчен 790 миллион долларлык финанс ярдәмен туңдырган. Бу акчалар сәламәтлек саклау, билем бирү, авыл хуҗалыгы һәм саклану кебек федераль бүлекләрнең грантларын һәм килешүләрен үз иченә ала. Әлеге адым җитәкчелек Фәләстин яклы лагерь протестлары аркасында финанслауны туктату янауларыннан соң ясалды. Төркия саклану сәнәгате башлыгы Халюк Гөргөн соңгы дәврдә саклану сәнәгатендә экспортның артуына басым ясады. Ул саклану сәнәгатенең көннән-көн тагын да ныгуын ассызыклады. Киң, сыйфатлы, яшь һәм динамик экосистемабыз белән, мәйданда үзен исбатлаган системалар белән һәм көннән-көн үскән экспорт потенциалы белән Төркиянең хәзерге вакытта мөһим бер актер булуын бөтен дөньяга күрсәтәбез. Агымдагы елның мартында саклану һәм авиация экспортыбыз узган елның марты белән чагыштырганда 147% күләмендәге тарихи арту белән рекорд куйды һәм 880 миллион доллар тәшкил итте, диде Төркия саклану сәнәгате башлыгы Халюк Гөргөн. Көнчыгыш Анадолу экспортчылары ассоциациясе мәгълүматларына караганда, Төркия узган ел 96 илгә песте чикләүгә сатты. Бу экспорт ил икътисадына 229 миллион 777 мең доллар табыш китерде. Агымдагы елның гыйнвар-март айларында 66 илгә песте җибәрелде һәм аннан 59 миллион 759 мең долларлык крем алынды. Иң күп песте сатылган ил Италия. Бу елның беренче чирегендә Төркиядән Италиягә 18 миллион 546
$6,000 күләмендә песте экспортланды. Италиядан соң Германия һәм Казакстан да экспортта иң яхшы өчлеккә керде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Уйлап карагыз әле, бер ризыкның исе сезне ничек бүтүнләй башка вакытка, мизгелгә, кешеләр янына алып китә ала? Ризыкның сихерле көче бар, ул бары безнең тамакны туйдырып кына калмый. Берничә гади азык-төлек бергә кушылгач, бик мәгънәле нәрсәләр барлыкка килә. Мәдәниятебезне чагылдыра, безне бергә җыя, җаныбызга дәва була. Һәр җәмгыятьтә ашау-эчү тормышның борылыш нокталарын билгели. Туйлар, җеназалар, бәйрәмнәр, тыныч вакыт булсын, сугыш булсын, ризык бер-беребез белән һәм үткәнебез белән бәйли. Бу бигрәк тә фәләстинлеләр өчен бик әһәмиятле. Газзада якынча 2 миллион фәләстинле яши. Монда ризык бары тик тамак туйдыру гына түгел, ул һәр мизгеле янау астында булган тормыш рәвешенең әйтерсең ахыргы калгасы. Bir yıldan артык Израиль һөҗүмнәре астында булган Газзада 2 миллионга якын фәләстинле җитди ачлык кризисында яши. Һәр 5 кешенең берсе ачлык янавы белән очраша. Израильнең хәрби операцияләре һәм мәҗбүри күченүләр аркасында икмәк пешерү нокталары, азык-төлек тарату үзәкләре ябылды. Бик күп фәләстинле хәзер бары тыштан килүче ярдәмгә мохтаҗ хәлдә. Тик бу проблема сугыштан алда башланган иде. Израиль идарәсе озак вакыттан бирле Газзаның тукланучы акларын кысрыклый, киртәли. Мондый мөхиттә дә фәләстинлеләр мәдәниятләрен һәм гореф-гадәтләрен саклауның юлын таба, аш-сулар ярдәмендә. Әйдәгез бергәләп фәләстинлеләрнең бу әһәмиятле өлешен якыннан карыйк. Фәләстинлеләр мәдәниятләрен, гореф-гадәтләрен аш-сулары ярдәмендә саклый ди танылган язучы Лейла Әл-Хаддад Дюк университетындагы чыгышында. Аның Газза табыны Фәләстингә сәфәр китабы бу темага язылган иң күләмле әсәр. Китапта 130 рецепт бар. Тик булар бары тик ризык пешерү ысуллары түгел, һәр берсе бер гаиләнең хикәясе, гореф-гадәте. Газзаның тәмләткечле яхниләре, тел йотарлык соуслары, бал ширбәтле тәм тумнары, барысы әлеге китапның битләрендә. Газза диңгез ярында урнашкан. Биредә диңгез ризыклары күптер, очсыздыр диярсез, тик бу алай түгел. Сугыш башланганчы ук Израильнең камалышы аркасында балыкчылар диңгезгә чыга алмый иде. Иң яраткан ризыклары балык табыннарында бик сирәк күренә. Ләкин фәләстинлеләр еллар эчендә һәр авырлыкка бер чара тапкан. Кулларындагысы белән канәгать булырга, яңа ризыклар уйлап табарга өйрәнгәннәр. Алар өчен ризык шул ук вакытта исән калу сәнгате. Хәзер сезгә кайбер аш-сулары турында сөйлик. Газзаның бүгенгә кадәр килеп җиткән борынгы ризыкларының берсе сумакия. Аның рецепты тәүге тапкыр 1225 елда сәяхәтче Мөхәммәд Әбу Хасан әл-Багдадиның китабында очрый. Атамасы якын көнчыгыш табынының алыштыргысыз тәмләткече сумактан алына. Булай әзерләнә. Сарык итенең кичкенә итеп туралган кисәкләре суган белән бергә пешерелә, шуңа яшеллекләр, сарымсак, тахин, он, зәйтүн мае һәм әлбәттә сумак белән ащы борыч өстәлә. Табынга традицион икмәк һәм тозланган яшелчәләр белән бирелә. Сумакия бигрәк тә Корбан гаетендә яңа чалынган корбан итеннән әзерләнә. Фәләстинлеләр әлеге ризыкның бәрәкәтле булуына ышана. Тик кызганычка хәзер ул бик кыйммәтлегә үрелде.
Tüp azık-түлек бәяләре туктаусыз үсә. Израиль камалышы аркасында ярдәмнәрнең 83% да Газзага барып җитми. Мәсәлән, 25 килограммлы капчык белән он төбәкнең көньягында $150. Төньякка киткән саен әлеге сан $1000 кадәр күтәрелергә мөмкин. Сугышка кадәр 12 йомырка $3.5 иде. Хәзер көньякта ул $32 тора, 10 тапкыр диярлек артты. Төньякта исә оннан да кыйбатрак $73 тирәсе. Әлеге шартларда фәләстинлеләр даими рәвештә яңа чаралар уйлап табарга мәҗбүр. Мәсәлән, Румания дигән ризыклары бар. Беренче карашка моннан алда сөйләнгән сумакиягә охшаган, тик итсез. Атамасы гарәпчәдә гранат дигәнне аңлатучы сүздән алына. Иченә баклажан һәм ясмык куела. Кайнар килештә суыкта ашарга була. Гадәттә дага газавия дип аталучы ачы соус белән ашала. 2008-2009 елларда Израиль яңа һөҗүмнәр башлагач, вазгыять тагын да начарая. Бомбалаулар һәм камалыш астындагы кешеләр җитди азык-түлек кризисы белән очраша. Бик күп кеше кышын исән калу өчен Хобейза үсемлеген ашый башлый. Хобейза җыюы җиңел булган кыргый үсемлек, витамин һәм минералларга бик бай. Бу авыр көннәрдә ул төп азык чыганакларыннан берсенә әверелә. Һәм ниһаять десерт. Фәләстинлеләр өчен ул өметле киләчәкнең символы сыман. Газзаның мәшһүр тәмтумы күнәфә набулсиянең эчендә кат-кат татлы камыр һәм сыр бар. Сыры Иорданның басып алынган көнбатыш ярындагы Наблус шәһәреннән килә. Тагын бер популяр ризык күнәфә арабия. Бүрттерелгән булгур, баллы сироп һәм китердәп торучы шикләвекләр белән ясала. Һәр ризык Фәләстин халкының чыдамлылыгын һәм иҗадилыгын күрсәтә. Аш-су алар өчен бары туклану гына түгел, яшәү рәвеше. Чынлап торып карасаң, барыбыз өчен дә шулай түгелме? Нәрсә ашасаң, син шул диләр ишәле. Чыннан да шулай. Ризык кем булуыбызны аңлата. Ул безнең тәҗрибәләребезне формалаштыра, мөнәсәбәтләребезне тукландыра һәм безне тамырларыбызга баглый. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе программада очрашканга кадәр исән сау булыгыз. Бу подкаст Хәтәм Шурабның TRT World'тан чыккан мәкаләсеннән алынды. Nogayça nasihatler. Köp sıylı tınlauçlarımız buyma hem Allah üçün süyülse baresinde habarlasamız. Süyü Allah üçün bolsa sonunda neler bolgan. So barede bir alimdin aytkanlarının davamı no hakikatlar bolgan. Anan atanga süygün Allah üçün bolganda sosu ibadet bolgan. Olar kartaygan saytın örmet em muhabbetin taga ziyada bolgan. En ullu bir duyguman tagı mertçe gayratban sosunlardın ömürlerin sozulganın tilersin. Ömürleri uzun bolsun dep olarga sen özün dua etip taga köp savap kazanudu tilersin. Alal bir örmetben kollarını alırsın. Ullu em ruhani tetimlerge bararsın.
Yoksa ana ata süyüğü nefis dünya üçün bolsa, sosunlar em barabarşa kartlıkka bargan bolsa, nav kıynaltuşu alleri yük körülmöge baslasa, olardın barlığından tınış bolalmay bir evlet, tömönlördün tömeni, en oydakı oymunan ana em atasının ölgönünü tilese, mine sual ademge, insanlıktan köp oyda, köp vahşi duyguman, kaygı bergen alminen, vicdanlardı sızlatar. Tağı avletine süygün, Kur'an aytkanına uysa, kudaydığın sosunu sen, karap terbiyasın erü et, degen bir emri minen saga amanat berilgenin, erü bilgenin vakit, nav kebimen bek süyümlü, so yoldasın avletinge, tatimli yakşı süygün, sosu em nimet bolgan. Eğer musibetke uğrasa, hatta sonu ölgen bolsa, bek köp kaygı körsötüp, umutlarındı kesip, kışkırıp bakırmazsın. Burungıda ötken keppen, sosunlardı yaratkan Kudayımız Hak Rahman, Hakim Rahim bolganga, beri isler savlay, hikmet bilen tolganga, olar hakkında ölümdün bir tatimlik bolganına inanganga, tınış bolarsın. Olardı saga bergen Allah'tın rahmetini oylay berip ayrılıktın kıyınlığı kasında kaygısından hem kutulursun. Dostlarındın süyüğü em, madem Allah üçün bolgan, so dostlardın ayrılığı, hatta ölgön bolsalar, habarlasıunuzga, tağı kardeşliğinizga ayak bağı bolmagan. So manevi süyümen, em ruhani bağımınan neşe payda körersün. Em kavuskandın tatimi daimi bola berip, so barabarlığın senin, nav dünyada em ötüp, ahiretke barganga, senin dostluğun tağı kesilmey daim bolgan. Eğer Allah üçün bolmasa, bir günlük kavusuğun, seni 100 gün ayrılıktın, kıyınlığıman küydürgen. Enbiya em evliyaga, muhabbetin em senin, Allah üçün bolganda, gafletteki insanlarga, karangı, yalgızlık yurtu körüngön kabir alemi, son nurani insanlardın barlığıman, nurlangan. Ol yaşagan yurtları, saga savlay savleli bir alem körüngönge, sen tağı ol alemge, ketkeninden korkmazsın, hem dehşetke düşmezsin. Hatta sosu alemge baruga sen işinden bir avaz, bir iştiyak yüreğinde tabarsın. Sosu kebben ölümleri saga dünya yaşavının
tətimini kaçırtmaz. Yoksa olarga süygün sosu asri insanlardın, ademlerdin aytulusu degen kebimen bolsa, ol ongun insanlardın yok bolup ketkeninden burunguda degenimiz ükön mezar işinde şürügönün oylarsın. Kaygı tolu yaşavuna neşelerdi kosarsın. Mine sosunday üykön ongun insanlardı şürütken nav mezarga özündünem kriyeginde oylap mezaristanga tagı korkup karaganın sebep er daim ah tartarsın. Tura karavuşun bolsa, beden degen kiyimdi ötken zamanda taslap, ölmey kalgan yanınman, üy bölmösünde bolganday, bir bölmeden bir bölmöge kirip şıkkanday bolarsın. Kabir aleminde tagı, tab bir tınışlıkman, kalyagında oylap, sosu mezaristanga em, işin yılınıp kararsın. Kudayımız Akrahman, keliyek yuma nasip bolsa, ol alemdin aytkanı başka hakikatlarda em ayttırsın bizge inşallah. Sağlıkman kalınız. Nogayça nasihatler. Türkiye Ovozi Radyosu butun dunyoga yangraydi. Muhterem tыңлаучылар, Türkiye Ovozi Radyosu'nun tatar tilindagi topshiruvlari şuşaның bilan oxirina yaqinlashdi. Bizning programma har kun Türkiye ham Qozon vaqti bilan kunduzgi soat 1da 16 metrlik qisqa to'lqinning 17615 kHz yoshlig'idan Turksat 3A ham Turksat 4A yershunlari bilan 3 tapqir w.trtdinle.com internet adresi aşa ham kise telefonlarının TRT Dinle tangla qo'shimtasidan Votis radio kanalından topshirila. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирда келесі очрашуга кадәр.